Бик яхшы каршы алдылар, рәхмәт яусын. 8-нче дистәсен ваклаучы Былбыл Кәбирова үткән 8 ел гомерен куркыныч төш сыман искә ала. Ул Донецк шәһәреннән ипи һәм чәй белән көнне ялгап яшәдек ди. Февраль ахырында ул Казанга күченә. Хәзер андагы хәлләрне телевизор аша белеп тора. Көнен-төне карыйм, балам. Көнен-төне карыйм, әлдә генә карап утырадыр әле. Донецк же разбомбили, возле моей квартиры, недалеко. Ну, мен Казанны бик яратам. Казанга укырга килдем мин. Монда 5 ел укыдым, Аллага шөкер. Да, у нас хорошо тоже, пап. Яна Сапина Луганскидан анда якын кешеләре яши, телефоннан сөйләшеп торалар. Ул Казанга сеңлесе һәм апасы белән күченә. Хорошо, все хорошо. Шундый җылы итеп каршы алдылар. Мөнәсәбәтләре яхшы. Дөресен генә әйткәндә, мин булай ук булыр дип уйламаган идем. Хәзер Казанның Ливадия шифаханәсендә күченеп килгән 8 кеше яши. Күченергә мәҗбүр булучыларның һәрберсенә аерым бүлмә корылган. Мондагы кунакчылык һәм уңайлыкка ышанып та җитеп булмый, үзебезне төштә кебек хис итәбез диләр. Ашау-эчү һәм җыл бүлмәдән тыш вакытны файдалы итеп үткәрергә дә мөмкин. Бүген аларның хәлләрен Россия Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшин белеште. Әлеге очрашуда депутаттан тыш дәүләт органнары вәкилләре катнаша. Хәл итәсе төп сорауларның берсе күченергә мәҗбүр булучыларга медицина ярдәме күрсәтү һәм Россия гражданлыгын рәсмиләштерү. Чөнки кемдер монда яшәп калырга тели. Не только локально мы решаем или нацелены на решение вопроса, но и в перспективе. Без ниндидер мәсьәләне хәл иткәндә киләчәкне күз аллыйбыз. Әгәр күченергә мәҗбүр булучылар алдагы тормышларын Казан яки гомумән Россия белән бәйләргә телиләр икән, аларга Россия гражданлыгын теркәргә, эш белән тәэмин итәргә кирәк. Гаиләләр белән килүчеләр дә бар. Шулай булгач, балаларны укырга кертергә, белем бирү турында да уйланырга кирәк дигән сүз. Ярослав, понравилось, нет, что тебе подарили? Понравилось. Шулай ук бүген аларга тормыш өчен иң кирәкле товарлар һәм дарулар алып килделәр. Ә балаларга бүләккә уенчык. Минем теләк шул инде, тынычлык. Шул карт кешегә тынычлык кирәк инде ул. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.